Гөлсинә Галимуллина. Ай күлгә сыйынғанда. 1995 ел. Илдә үзгәртеп корулар башланды. Аның салкын һәм кырыс җиле ательега да үтеп керде. Заказлар саны көннән-көн кими. Тегүчеләрнең хезмәт хаклары кичектерелеп түләнә башлагач, Гөлсәхрәнең 2 бүлмәле фатирының зал ягы тегү цехына әйләнде. Башкача яшәп тә булмый. Тимербулатта 7нче сыйныфтан соң укуын Төрек лицейында дәвам итте. Илдарханны 4нче класска озатты. Акчасын улларына биргәннән соң, кесәсендә үзенә санап тотарлык кына калды. Яңадан бер эшкә урнашырга кирәк. Тик кем белән киңәшергә? Сәгыйдә дусты ничек яши икән? Аның да тормышы җиңел түгел. Ире үлгәндә 3 яшьлек улы белән калды. Аның кайдадыр өстәмә эшлим дигәнен исенә төшерде һәм шалтыратырга дип кулына телефон алды. Шул чак ишектә кыңгырау чыңлады. Ачып җибәрсә, Сәгыйдә үзе басып тора. Эй, мөгъҗиза бит бу. Сиңа шалтырата идем. Шушы хәлдән соң ничек итеп Аллаһ Тәгаләнең безне күзәтеп торганына ышанмыйсың инде дип үзенең тормышындагы кыенлыкны сөйләп күрсәтте. Үземдә дә шушы ук тормыш, дустым. Бер яңалык та әйтмәдең. Ательеда заказ булмагач акчасы да юк. Ярты елдан артык су кудыру станциясендә эшлим. Бер көн көндез, бер көн төнлә каравыл торам да, 2 көн ял итәм. Аз булса да акчасы ярап куя. Телисең икән син дә урнаш дип әйтеп куйды Сәгыйдә. Мине алырлармы соң анда? Бу атнада бер хатын зикрет ялына китә. Иртәгә үк барып сөйләшеп кара. Сәгыйдә белән сөйләшү Гөлсәхрәнең күңелен күтәреп җибәрде. Тагын кайларда эшләп була икән дигән сорауга икәүләшеп җавап эзләделәр. Банкларда алган кредитларым булмаса, тегү тегеп тә яшәр идем. Күпмени шул кадәр дип сорады Сәгыйдә. Яңа фатирга күченгәч алган суыткыч белән диванга түләп бетермәгән ишәле. Сәгыйдә тыныч кына. Амур йорт җиһазларында бүлештемени? Аңа фатирның бер бүлмәсенә өстәп бирелде. Җан биргәнгә юн бирер әле Аллаһ Тәгалә. Борчылмыйк, дустым. Без көчле хатыннар, нәрсәгә тотынсак, шул эшне булдырабыз, диде Сәгыйдә. Гөлсәхрә ательеда эш сәгате тәмамлануга Сәгыйдә әйткән су кудыру станциясенә килде. Җитәкчесе 50 яшьләр чамасындагы ир-ат аны башыннан аягына кадәр капшап чыкты. Синең шикелле чибәр ханымны төнлә эшләтергә хәтәррәк, әлбәттә, урлап китмәсләрме дип шикләнәм. Гөлсәхрә аның оятсызланып утыруын өнә бетермичә кырыс кына әйтеп: "Сез мине эшкә аласызмы, юкмы? Рәхәт тормыштан килмәдем. 2 улымны укытасым бар, акчам җитми." Ир сискәнеп киткәндәй булды. Йөзе җитдиләнде. Бүгеннән үк эшкә чыгарга рөхсәт бирде. Үз бәхетен сынап карарга дип кайтышлый үзләреннән ерак түгел генә урнашкан кунак йортына да эш сорап керде. Хуҗасы мөлаим йөзле хатын-кыз булып чыкты. Гөлсәхрә һич уңайсызланып тормыйча аңа үзенең тормыш хәлен аңлатып күрсәтте. Җыештыручы булырга да риза икәнен әйткәч, хуҗа аны 5 куллап эшкә алды. Монда көне буе тору мөһим түгел. Иртәнге якта идәннәрне юып чыксагыз, мин шуңа риза, диде. Гөлсәхрә ательеда күп вакытын вак-төяк әйбер тегеп уздырганын уйлап, эштән китәргә гариза язды. Сезнең кебек алтын куллы тегүчене эштән җибәрәсе килми дә бит, тик акча түли алмагач каршы килергә дә уңайсыз, дип гаризасына кул куйды. Тормышлар мондый борылыш алыр дип уйлап караганы булмагангамы, Гөлсәхрә җаны сөйгән эшеннән аерылуны авыр кичерде. Ничә еллар буе тегү теккән машинасына кадәр йөрәгенә якын. Күңелен эчкәрде, күз яше тамарга әзерләнде, тизрәк урамга чыкты. Аның эчке халәтен аңлагандай көзге табигать тә тынычсыз. Зәңгәр җил үз артыннан сары яфракларны әрле-бирле куалый. Гөлсәхрә, ни хәл? Яныннан Амур узып бара. Хәлен беләсе килсә фатирына килсен, улларының хәлен сорашсын, дип дәште күңел авазы. Гөлсәхрәнең аның белән сөйләшеп торырга вакыты да теләге дә юк. Ул аңа күтәрелеп тә карамыйча юлын дәвам итте. Тимербулат Төрек лицейын тәмамлагач, укуын Финанс-икътисад институтында дәвам итте. Абыйсы артыннан энесе куып килә. Ул 3нче курсны тәмамлаган елны Илдархан да авиация институтының транспорт факультетына укырга керде. Гөлсәхрә банктан кредит алып, улының укуы өчен түләде. Үз күңелен үзе Аллага шөкер, аягым йөри, күзем күрә, кулым эш белә дип юатты. Иртәнге якта кунак йортының идәнен юарга бара. Көндезләрен өендә тегү эше белән шөгыльләнә. Аның кулына ияләшкән клиентлары үзләр эзләп таптылар. Кичкә су кудыру станциясенә кизү торырга китә.
Төнлә белән фонарен яндырып, бер-ике тапкыр территорияны әйләнеп чыга да йоклап ала. Күзен йока алмаган төннәрдә китап укый. Шәфәк байыганны, таң атканын күзәтеп җанына илһам ала. Көн артыннан көн уза. 5нче курсны тәмамлаган елны Тимербулат гашыйк булды. Улының күзләре мәхәббәт нурыннан балкыды. Еш кына сүзне өйләнәсе килүенә таба бара башлады. Укып бетер инде улым, сиңа дигән кыз бүтәнгә булмас, эшкә урнаш. Башта үз тормышыңны үзең алып бара алуыңа ышан, аннары өйләнерсең дип киңәш итте. Тимербулат әнисе сүзенә каршы килмәде. Диплом алгач, заводка бухгалтер булып эшкә урнашты. Аннан соң гына рус кызы Луиза белән гаилә корды. Ярты ел тирәсе 2 бүлмәле фатирларында 5-се бергә яшәгәч, җитеш тормышта үскән килен үз таләпләрен куйды. Монда җыйналып яшәп булмый. Илдархан да җиткән егет. Бездә торыйк, йортыбыз 2 катлы дип Тимербулатны үзләренә алып китәргә теләде. Гафу ит, Луиза, мин йортка кергән кияү була алмыйм дип каршы төште улы. Гөлсәхрә улы белән килененең тарткалашуын күтәрә алмады. Банктан кредит алыйк та, үзегезгә аерым фатир сатып алыйк диде. Ананың бу киңәше белән ризалаштылар. Гөлсәхрә муенын яңадан бурыч дигән явыз йылан кысып алачагын уйлап күрсенеп куйса да, йөзенә чыгармады. Ул үзенең хәлен сумалалы түбәгә кунган саескан белән генә чагыштырды. Тымшыгын алса аягы, аягын алса тымшыгы ябыша. Ана йөрәге, балаларым гына бәхетле яшәсеннәр. Үзе ипи белән су ичеп торырга да риза дип тынычланды. 1 бүлмәле фатир 400 мең сум тора. 200 мең сумын кыдагый түләде. Гөлсәхрә 100 мең сум кредит алды. Калган сумманы Тимербулат үзе хәл итте. Улы белән килене үз фатирларында яши башлагач, Гөлсәхрәнең куанышы эшенә сыймады. Шатлыгын уртаклашырга әти-әнисе янына кайтты. Әле ничек кайтып өлгерде, күңеле сизгән кебек. Шул төнне әнисе белән озаклап сөйләшеп утырдылар. Авырган кебек тә тоелмады, әмма ул иртән йокысыннан уянмады. Табиблар башына кан сауган диделәр. Гөләмдәсенең ире белән бәхилләшә дә алмыйча, ахирәт йортына күчүен әтиләре бик авыр кичерде. Гөлсәхрә аны яшәргә үз янына чакырды, тик әтисе каршы килде. Гомер иткән йортымнан чыгып китәмме соң, кызым, дип көлемсерәп кенә куйды. Ял көне иртүк ишек шакыдылар. Гөлсәхрә ишектәге күздән карады. Авылдагы күршеләре белән әтисе басып торганын күреп, шатлыгы эченә сыймады. Әтисе ишектән керә-керешли үк: "Камыга килүче машина белән авыл күчтәнәчләре китердем, кызым. Бер үзеңә тормышыңны истерәү җиңел түгел икәнен аңлыйм да бит, тик гел килеп кенә булмый", диде. Ата белән кыз күрешкән вакытта шофер егет ишек төбенә төрле зурлыктагы капчыклар ташыды. Гөлсәхрә аларның әле берсен, әле икенчесен алып карады. Ит, бәрәңге, суган, кишер, чегендер. Әтисе үзенең берничә көн кунарга килгәнен әйтүгә, аның ирсез килеш ничек яшәгәнен күрәсе килгәнен йөрәге белән тойды. Андый-мондый кыек юлда йөрмиме дигән шикелле уйлар кайсы гына ата-ананың башына керми икән. Ашарга утыргач төрле яктан кактырып-суктырып сораулар бирде. Гөлсәхрә әтисенең шикләрен тарату өчен үзенең кайларда эшләгәнен сөйләде. Ата кеше баласының 1 минутын да әрәм итәргә вакыты калмаганын аңлагач: "Яшьлегең белән көне-төне эшлисең әле син, кызым. Түләүләрең дә байтак икән шул. Кредит дигән нәрсә кешене эшләтергә бер стимул да инде ул. Тимербулатны укытып чыгардың, анысы үз уясын кырды. Илдархан да быел тәмамлый, дипломлы белгеч булыр, Алла боерса, аннары тормышың җиңеләер", дип кызын тынычландыра торган сүзләр эзләде. Булар барысы да бер вакытлы гына кыенлык. Баласын белемле итәргә теләгән һәр ата-ана кичерә торган чор. Уку йортының бюджет дигән бүлегенә гади кеше баласы бик эләгә алмый шул. Безнең авыл кешеләренең балалары да түләүле институтларда укыйлар, диде. Әтисенең аның күңел халәтен аңлап сөйләве җанын тынычландырып җибәрде. Бер Гөлсәхрә генә түгел, әнә бит авылдашларының балалары да белемне түләп алалар, ди. Яшәеше белән үзеңә охшаган кешеләр турында ишетсәң дә җиңелрәк булып китә. Әтисе Гөлсәхрәнең эш урыннарына да ияреп барды. Су кудыру станциясенең ишек алдын әйләнеп чыккач кына йөзе үзгәрде. "Хатын кызга хәтәррәк урын бу, кызым. Кунак йортында гына яңадан өстәмә эш юкмы соң?" дигән сорауннан соң әтисенең игътибарын телевизор экранына юнәлдерде. Әтисе башта аңламыйча гаҗәпләнеп карап торды. Гөлсәхрә ишек алдының видео күзәтү астында икәнен күрсәткәч: "Бу дөнья хикмәтләрен безнең әти-әниләр күрсә, ахыр заман мөгъҗизасы диярләр иде", дип телен шартлатып куйды. Кичке чәй өстәле яныннан кузгалгач, Гөлсәхрә тегү машинасына утырды. Әтисе аңа текәлеп карап торды да янына килде.
Якалы кышкы пальто түгелмесең бу кызым дип сорады. Ательеда 30 ел тышкы эс киемнәре тектем. Әле син шуны белмидеңме әти дип ихлас күңелдән көлеп җибәрде. Икесе дә көлешеп алгач, сүзләре үзеннән-үзе абыйларына ялганды. Абыйлар нишләптер Каманы яратып бетермәделәр. Монда гына яшәгән булсалар, аларга да кунакка барып килер идек. Әтисе аның бу сүзенә каршы, монда кеше организмына зыянлы химия заводлары күп дип аңлаттылар миңа. Мине дә иртәгә озатырсың кызым, үз йортым, үз куышым. Шул вакыт өйгә телефон шалтырауы таралды. Гөлсәхрә йөрәге нидер сизенгәндәй трубканы кулына алды. Тимербулат улы тууын хәбәр итте. Ынык-чыгыңа исем кушмыйча китә алмыйсың әле син әти. Нәҗип күзеннән тәгәрәшә башлаган инҗиләрен кызына күрсәтмәс өчен тәрәзә янына барып, пәрдә читен күтәрде. Аңа яңа туган тулган ай елмайды. Оныгыбызга нинди исем кушарбыз икән әти? Ай туган көнне туганга, ай туган дип кушарбыз. Иртәнге матурлыкка сыкланып, Гөлсәхрә су кудыру станциясеннән эштән кайтып килә. Ул табигатьнең һәр фасылының матур ягын күрә. Җәйнең чәчәккә күмелгән чагына гашыйк. Шушы илаһи матурлыктан күзләре ял итә. Кыш көне аяк астындагы карның атлаган сайын шыгырт-шыгырт иткән тавышы авыл урамнарын исенә төшерә. Язын бар дөнья йомшак яшел чирәмгә төренгән мәлендә күңеле бәйрәм итә. Табигатьнең яшәрүе кайсы гына күңелне битараф калдыра икән. Үзе ул көз баласы. Аның туган көнендә җиргә ак кар түшәлә. Агачлардагы соңгы сары яфракларның ак мамык юргандай кар өстендә биешкәнен күзәтергә ярата Гөлсәхрә. Аңа бүген 50 яшь тулды. 50нче көзе иртәсенең төсен мәңгегә хәтерендә калдырырга теләп әкрен генә атлый. Гомер юлының иң матур елларын, татлы мизгелләрен күңелендә яңартты. Барысы да әле генә кебек. Әле генә гашыйк булган иде, әле генә кияүгә чыкты. Улы Тимербулат туды. 3 елдан Илдархан аваз салды. Тормышның меңдә бер төрле мәшәкате белән ашыгып кабаланып яшәп, улларының үскәнен дә сизми калды кебек. Уллары гына түгел, оныгы Айтуганга быел 6 яшь тулды. Илдарханга да өйләнергә вакыт. Сөйгән кызы да бар, нишләптер кулын сорарга ашыкмый әле. Авылда туып үскән тыйнак кыз Айдарияне беренче күрешкәндә үк яратып калды. Луизага да ияләште. Бер авыз сүз татарча белмәсә дә, әни, рәхмәт дигән сүзләрне әйтә белә. Гөлсәхрәнең эштән кайтуына Тимербулат белән Илдархан каршы чыгып алды. Өйгә кергәч, юбилеең белән әни дип 50 ак роза бәйләме бирделәр дә фотога төшереп алдылар. Килене Луиза бантиклы тартма сузды. Балаларым минем. Әни, киленең биргән тартманы ачып кара. Аннары бәйрәмне дәвам итәбез диде Тимербулат. Гөлсәхрә йокы бүлмәсенә кереп тартманы ачты. Фируза төсендәге күлмәк белән үкчәле кара туфлины кулына алды. Мондый матур киемнәрне кияр өчен тәнең дә чиста булырга тиеш дип тиз генә ваннада юынып чыкты. Күлмәк Гөлсәхрәнең гәүдәсенә үлчәп теккән кебек туфли дә аның размеры. Аның үзенә күптән көзгедән озаклап карап торганы юк иде. Шәшен фен белән күпертеп тарады, битенә крем сөртте. Ана күңеле бу мизгелдә 7 кат күкләргә күтәрелде. Балаларына иксез-чиксез рәхмәт укыды. Әни, бүләкне дөрес алмаганбыз мәллә, дип Луиза ишекне ачты да туктап калды. Эмоциясын тыеп кала алмады. Әни, син шундый матур! Аның тавышын гына көткәндәй уллары ишекне ачты. Әниләрен кочаклап, сый нигъмәтле табынның түр башына утыртып, изге теләкләрен җиткерделәр. Айтуган әбисенә багышлап концерт куйды, шигырь сөйләде, җырлады, биеде. Тимербулат ипләп кенә фатирларын 3 бүлмәлегә алыштыру турында сүз башлап җибәрде. Социаль ипотеканың беренче взносын түләү өчен фатирыбызны сатып, вакытлыча синең янга күченеп торсак ризамы әни? Мондый очракта кайсы гына ана каршы килә алыр икән балам, дип Гөлсәхрә улының якты хыялын хуплады. Тимербулат социаль ипотеканың беренче кертемен 1 бүлмәле фатирын сатып түләде дә, гаиләсе белән әнисе янына күченеп килде. Алар йокы бүлмәсенә урнаштылар. Илдархан белән Гөлсәхрә зал ягында җайлашты. Күңел тыныч булмаса, ятуга йокыга да китә алмыйсың. Әнисенең әле бер якка, әле икенче якка боргаланып ятканын күреп, Илдархан түзмәде, сәбәбен сорады. Муенга яңадан кредит дигән йылан уралды иш улым, ничек йокларга кирәк? Үз көчләренә ышанмасалар, алмаган булырлар иде. Син төне буе йокламыйча борчылып ятканга карап кына кредит суммасы кимеми? Балаңның миллионга якын бурычы булганын белә торып, ничек тыныч күңел белән яшәргә кирәк?
Беренче эш елында бигрәк күп түлисе. Әни, үзең әйтмешли, Аллаһ Тәгалә җан биргәнгә юн бирермен дигән. Абыйның эш урыны яхшы, акчаны начар алмый, борчылыр урын юк, тынычлап йокла дип Илдархан тыныч теләде. Ана күңеле дәрья суы кебек шул ул. Бер кузгалса тиз генә басылыр димә. Ул бала чагыннан әбисеннән өйрәнгән дугаларын укый-укый Аллаһтан үзләренә ярдәм итүен сорады. Күңеле тынгысыз булганга кергәндер инде. Тешендә озын юллар буйлап адашып йөрде. Иртән торуга Гөлсәхрә ашыгыч заказын тегеп бетерергә утырды. Клиенты белән сөйләшенгән сәгатькә көзге пальтоның соңгы тимәсен такты. Ишек кыңгырауы чыңлады. Бик вакытлы килдегез, Надия ханым, дип каршы алды. Ул пальтоны өстенә киде дә үзен көзгедән карады. Бик оста тегүчесез, диде Надия. Аннары иртәгә Испаниягә китәм, 10 елга якын шунда йөреп эшлим дип өстәп куйды. Аның шул сүзеннән соң Гөлсәхрәнең баш очында янә самолет очкан тавышлар ишетелгәндәй булып, күңеле еракка очынып алды. Испаниядә нинди хезмәтләр башкарырга мөмкин дип төпченеп сорашырга кереште. Кемдер бала карарга урнаша, кемдер өлкән әби-бабайларны тәрбияли. Европага булай гына кереп булмый ич, виза алу өчен мине аннан кемдер чакырырга тиештер. Надия аңа иң гади юлны өйрәтте. Туристлык агентлыгы аша ял итәргә юллама аласыңда, барып җиткәч отельдән китәсең. Гөлсәхрә куркып калды. Мин дә шулай китеп урнаштым. Аның башка юлы юк дип Надия тәртибен аңлатып күрсәткәч кенә тынычлангандай булды. Әгәр дә Испаниядә эш табарга ярдәм итсәгез, мин дә барыр идем. Улыма фатир кредитын түләргә ярдәм итәсем килә. Испаниягә беребез дә рәхәт тормыштан барып урнашмадык. Барыбызны да нужа мәҗбүр итте. Әгәр дә чит илгә китеп эшләргә тәвәккәллегегез җитсә, мин сезгә телефон номерымны калдырам. Кулымнан килгәнчә ярдәм итәрмен. Анда камодан мин генә түгел, барып эшләүчеләр тагын бар дигәч, Гөлсәхрәгә кычкырып китте. Надия китәргә җыенгач, юлга чыгар өчен әзерлекне кайдан башлыйм? Башта чит ил паспорт эшләтегез, аннары юллама алыгыз. Сезне аэропортта гидлар каршы ала. Отельдә берничә көн кунгач, гид янына барып, матур гына итеп, Испаниядә туганыгыз яшәвен әйтәсез. Кайтып җитә алмаган чиракта үзегезне эзләмәвен үтенәсез. Алайса сезне илчелеккә хәбәр итеп эзләтергә мөмкиннәр. Әйтмичә китәргә ярамый дип барлык нечкәлекләрен әйбәтләп өйрәтте. Балалары белән кичке аш өстәле янына утыргач, үзенең Испаниягә эшләргә китәргә җыенганын әйтте. Башта барысы да гаҗәпләнеп куркып калдылар. Тимербулат җитди тавыш белән: "Әнием, әгәр дә безгә ярдәм итү йөзеннән акча эшләргә барасың икән, безгә мондый корбан кирәкми." Гөлсәхрә уйчанланып калды, тик күңеленә кергән ниятеннән баш тартырга теләмәде. "Юк, улым, акча өчен дип кенә түгел, үземнең дә дөнья күрәсем килә", дип җавап бирде. Бер ай була дигәндә чит ил паспортын кулына алды. Гомерендә беренче тапкыр туристлык агентлыгының ишеген ачып кирде. Испаниягә барасы килүен әйткәч, башта 50 меңлек юллама тәкъдим иттеләр. Кунакханәгә сыкланыр өчен түгел, илнең тарихи урыннары белән танышырга, диңгездә су кыйнырга барам. 3 йолдызлы гына кунакханәдә ярый. Гөлсәхрә агентлыктан кулына 25 меңлек юллама тотып чыкты. 2 көннән юлга кузгалачак. Кечкенә чемоданына иң кирәк дип санаган киемнәрен тутырды. Аныгы Айтуганны иртән балалар бакчасына үзе илтеп куйды. Газизен кочагына кысты да: "Киләсе елга мәктәпкә керәсең инде, улым, сине сагынуга түзә алсам ярый", диде. "Тәвәнием, нишләп алай дип әйтәсең? Кая китәсең?" "Чит илгә эшләргә барып кайтам, балам, сиңа бүләкләр җибәрермен." Сабыйның гаҗәпләнүдән зур булып ачылган күзләренә карап сөйләшергә Гөлсәхрәнең бүтән көче җитмәде. Бала янында үксеп елап җибәрүеннән куркып, тагын бер тапкыр кочагына кысып сөйде дә тәрбиячесе янында калдырып китеп барды. "Түз, йөрәгем, түз", дип юл буе үз-үзенә әмер бирде. Көчле булырга тырышты. Аэропортка озатырга килгән уллары һәм килене белән саубуллашу да авыр буласын алдан ук белде. Үзен нык булырга әзерләде. Күз яшын чыгармас өчен йөзләренә карап сөйләшмәде. "Әнием, үзеңне саклый күр." Гөлсәхрә уллары белән саубуллашканда, кочакларында сыгылып төшүдән үзен чак тыйды. Исәнме, кояшлы Испания. Камада аны ноябрь айының көз белән кыш тартыша торган әче җилле салкыны озатып калган иде. Испаниядә самолет трапыннан төшкәндә Гөлсәхрәне җылы кояш нуры иркәләп каршы алды. Туристларны аэропортта төрле кунакханәләрнең гидлары каршы алды да һәр кайсын тарата башлады.
Гөлсәхрәне Пикассо кунакханәсенә кертеп калдырды. Бүлмәгә урнашып, чемоданын гына кертеп куйды. Иң беренче эше итеп, телефонына испан сим-картасы алып куйды да Надиягә шалтыратты. 3 көн ял ит, туйганчы йокла, диңгездә су кыйын, шәһәр белән таныш дип киңәш итте ул. Испаниянең җылы кояшы астында эссе кымда иркәләнеп яту үзенә дә ошап китте. Диңгездә су кыйынганда акчам түләнгән бит, дип үз күңеле белән сөйләште. Акчалы кешеләр бер дә юкка гына елына 2 тапкыр диңгезгә килми инде. Нинди хозурлык, нинди рәхәтлек, дип сыкланды. Ашарга да әзерлисе юк, швед өстәленнән җаның ни тели шуны ал да аша. Менә рәхәт тормыш. Санаулы көн тиз узды. Гөлсәхрәгә бүген Севилья шәһәренә китәргә кирәк. Гид янына барып, Надия өйрәткәнчә аңлатты. Тик гид аның юлламада күрсәтелгән көнне Рәсәйгә кайтуын таләп итте. Надия аңа бу очракны да әйткән иде. Паспортында визаның 1 айга бирелгәнен күрсәтте. Гид шуннан соң аның белән башка сөйләшеп тормады, кулын селекте. Кунакханә капкасыннан чыккач туктап калды. Автовокзалга ничек барырга? Кайсы якка китәргә икәнен сорарга тел белми. Эй Раббым, ярдәм ит, дип пышылдады. Шул чак кунакханәдән әтисе белән ял итәргә килгән Мәскәү егете чыкты. Самолетта килгәндә үк игътибар иткән иде аларга Гөлсәхрә. Иртәнге аш вакытында да бер өстәлдә туры килделәр. Ул аларга мөрәҗәгать итте. Тел белмәгән килеш я адашып йөрер, автовокзалга кадәр озатып барыйк, диде әтисе. Улы үз акчасына билет алып Гөлсәхрәгә автобуска утырырга ярдәм итте. Дөньяның нинди генә изге күңелле бәндәләре юк, дип аларга кат-кат рәхмәт укыды. Севилья шәһәренә 4 сәгать барды. Автобустан төшүгә күзе белән Надияны эзләргә кереште. Әгәр килмәсә дигән курку катыш шикелле уй урап алды. Каршына Надия килеп баскач, якын туганын күргәндәй куанды. Ул аны үзе яши торган бүлмәсенә алып кайтты. Биредә Кама шәһәреннән Таня исемле хатында яшәвен әйтте. Гөлсәхрә аннан 1 ай яшәгән өчен фатирга 100 евро түлисен, транспорт, азык-төлек бәяләрен сораштырып утырганда, бүлмәдәшләре дә кайтты. Каманың исе ияреп килмәдеме, шундый сагындым, дип Таня аны кочаклап угалды. Бүлмәдәшенең икенчесе Рәлия Уфадан, икесе дә монда 5 ел элек килеп урнашканнар. Испания җирендә үз телендә исәнләшеп күрешү Гөлсәхрәнең йөрәгенә сары май кебек ятты. Шәй өстәле әзерләделәр. Суыткычтагы әзер ризыкларны җылытып тәринкәләргә салдылар. Гөлсәхрәнең юлда карыны ачкан булса да, яңа танышларына сиздермәде. Ашарга утыргач, «Кызлар, сез миңа эш табарга булышырсыз инде, яме? Кесәмдә 300 евро акчам бар. Фатир өчен 100-ен түләсәм, 200 генә кала». Икенче көнне Таня белән Рәлия Гөлсәхрәне Рус паркына алып бардылар. Испаниягә эшкә урнашырга килүчеләрнең барысы да шушында җыйнала. Бер-берсе белән таныша, дуслаша, дип аңлаттылар. Рәсәйдән килүчеләрнең ял көннәрен шушы паркта үткәргәннәрен дә белде Гөлсәхрә. Янәшәдәге кибеттә аларны рус хатыны каршы алды. Эш бирүчеләрнең адресларын шушы кибеттә калдырып киткәнлекләрен әйткәч, Гөлсәхрә көн сайын шушы паркка килде. Тик нишләптер эшкә чакыручы гына күренми. Ул тиз генә эш табар, монда күп итеп акча эшләп, улларына җибәрермен дип өметләнеп килгән иде дә бит. Тик нишләптер өметләре генә акланмый. Бүген 30-нчы көнен барды. Парк тулы гастарбайтерлар. Барысы да эш эзли. Төрле яклардан килгән хатын-кызлар белән танышты. Күбрәк Башкортстан, Украинадан, Рәсәйнең ерак шәһәрләреннән килүчеләр күп. Тик эш тәкъдим итүче генә юк. Паркта эшсезлектән интегүче гастарбайтерларга ияреп, чиркәү ашханәсенә кереп бушлай тукланып чыкты. Кием салымнарны да бушка алырга мөмкин икәнен белгәч, биркысы да өзелмәгән яңа пиджак алды. Тик аның бу шатлыгы озакка бармады, тиз сүрелде. Үзенең чит илдә хәерче кебек йөрүенә эче пошудан күңеле төште. Җанын монда нигә килгәненә үкенү хисе биләп алды. Гөлсәхрә фатирга кайтып кергәндә, Таня белән Надиянең чемодан тутырганын күреп, йөрәге кысылып куйды. Алар караваты янында чит хатын-кыз утыра. Гөлсәхрәнең үзләренә төбәлгән сагышлы күзен күргәч, яңа эш урынына күченгәннәрен әйттеләр. Ә мин нишлим? Кесәмдә акчам да бетеп килә, диде Гөлсәхрә. Надия аңа бу фатир белән исәп-хисап ясарга кушты. Аны икенче фатирга урнашырга сөйләшкәнен әйтте. Ул фатир хуҗалары мине бушка тотарлармы соң?
Бурышка тоташаклар. Филия белән Фина әйбәт хатыннар, диде Надия. Яңа фатир хуҗалары Надия әйткәнчә аны ачык йөз белән каршылады. Аның үзләрендә ничә ай яшәячәген сорадылар. Тик Гөлсәхрә аларга төгәл генә җавап бирә алмавын, үзенең монда кыен хәлдә калуы турында сөйләп күрсәткәч аңладылар. Гөлсәхрә иртәнге яктан янә эш эзләп паркка китте. Рус кибете сатучысы аны үзе чакырып алды. Ростовтан килгән Лида исемле хатын подвалда тегү цехы тота. Нишләптер анда кеше озак эшләми, сәбәбен белмим, эшсез торганчы шунда барып кара дип адресын сузды. Эшем була дип куанып, шул көнне үк подвалдагы тегү цехын эзләп тапты. Бу балалар өчен күлмәк белән шортик тегә торган урын булып чыкты. Гөлсәхрәнең югары разрядлы тегүче икәнен белгәч, хуҗа хатын шул көннән үк эшкә калдырды. Монда тегелгән киемнәргә Испания биркасы куелып, кибетләргә сатуга чыгарылуы гына гаҗәп тоелды. Менә сиңа мә, кызык җирләре бар бу дөньяның, дип Гөлсәхрә эштән генә көлемсерәп куйды. Ай буе иртәнге 8-дән кичке 6-га кадәр эшләде. Ай азагында кулына 100 евро хезмәт хакы сузгач, бер айга шушы кадәр генә акча түлисез мәллә, дип сорады. Ә син күпме өмет иттең? Фатир өчен генә 100 сум түлим, метрода йөрергә, ашарга кайдан алыйм? Күп түли торган эш эзлә. Гөлсәхрә Лиданың күзенә карап, профессионал тегүче икәнемне күреп торасыз, дигәч янына килеп басты да: Бәхәсләшмим, сез бик оста тегүче, мин дә начар җитәкче түгел идем. Рәсәйдә гөрләп эшләп торган ательеларны яптылар. Сәүдә шилтәрләрен чит ил шмоткасы белән тутырдылар. Синең дә минем дә бәям калмады. Хурлыгыма чыдый алмаганга чыгып киттем мин Ростовтан. Күрәсез, кулың эш белсә, кайда да үз эшеңне башларга була. Син гафу ит, мин әлегә күп хезмәт хакы түли алмыйм. Рәсәйдән мин дә капчык белән акча күтәреп килмәдем. Монда бу эшемне бурычка алып башлап җибәрдем. Шулай булса да, Рәсәй ягына борылып та карыйсым килми. Күпме генә авыр булса да, туган җиребезне хурлап искә алмагыз, Лида. Туган җирдә безнең иң якын туганнарыбыз белән газиз балаларыбыз яши, диде Гөлсәхрә. Рәсәйгә җаны каткан хатынның күңелен йомшартырга аның сүзенең көче җитмәде. Киресенчә, ул тегүчеләр арасыннан үзенә теләктәшлек күрсәтүчеләрне эзләде. Берничә хатын хуҗаларына кушылып, Рәсәйне хурлап, ямьсез итеп сүгенделәр. Эшсез ятканчы дип, Гөлсәхрә яңадан бер айга якын Лидага хезмәт итәргә мәҗбүр булды. Метрога түләрлек тә акчасы калмагач, бурычка сырап Танига шалтыратты. Ялларга кунарга миңа кил, әбигә күренмичә генә керерсең, чит кеше килгәнне яратмый. Тани белән сөйләшкәнен ишетеп торган Филия: "Йөрмәле шул рус хатынын баетып, күзеңне бетереп", диде. Гөлсәхрә аның янына килеп утырды. Башымнан бурычка чумдым бит инде, Филия. Юк бит юньле хезмәт хакы түли торган эш. Ник килгәнемә үкенә башладым. Бурычтан котылам дип килеп, бурычка баттым. Аның тавышы тирәннән, йөрәк түреннән сыкрап чыкты. Гөлсәхрәнең хәлен Филия үзе дә аңлый. Тик кайдан гына табасысың шушы ихлас күңелле, сөйкемле хатынга эш. Таня Гөлсәхрәне ишек ачып кертте дә үз артыннан барырга кушты. Икенче каттагы тур бүлмәгә алып керде дә урнашырга кушты. Үзебезнең Кама шәһәребез турында сөйләшербез дип тә чакырдым. И достым, без булмаган, күрмәгән җирдә генә тормышны яхшы дип уйлыйбыз. Монда да тиз генә уңайлы эшкә урнашып булмый шул. Аңлыйм синең хәлеңне, үз башымнан кичердем. Филиядә ничексең, кешеләре күпме, дип сорады. 3 бүлмәле фатирда 5 кеше торабыз. Зал ягын тулай торак итеп файдалана. Бер кич кунып чыккан өчен 5 евро ала. Испаниягә килгәнемә 4 ай була. Филия фатирында яши башлаганга да 3 ай. Ай сайын фатир белән коммуналь түләүләр өчен түлисе 115 евро бурычым җыелып бара. Мондый хәлдә каласымны алдан белгән булсам килми идем. Таня аны үзенчә юатырга теләде, күңелен төшермәскә үгетләде. Үзләреннән сорарга уңайсыз, Филия белән Фина монда ничек фатир алганнар соңалар, диде Гөлсәхрә. 2010 елда Испаниядә фатир бәяләре төшеп алган. Алар шул елны икесенә бергә ипотекага 3 бүлмәле фатир алганнар. Гөлсәхрә башын селкеп куйды. Чит илдә кредит алыр өчен ат йөрәкле булырга кирәк ич. Сокланам шундый батыр кешеләргә. Әллә ни куркынычы юктыр аның. Үз иленә кайтып китәсе килсә, фатирын банкка тапшыра да калдыра дип уйлыйм. Гөлсәхрә бу темага сүзне башкача озайтмады.
Таня аңа телевизор кабызып бирде дә, үзе 87 яшьлек хуҗабикәсе янына беренче катка төшеп китте. Ярым караңгы бүлмәдә бер ялгызы калгач, күңел күген яңадан төшенкелек дулкыны урап алды. Үз-үзен кычаклап, башын тез башына салды. Көтмәгәннәр аны бу илдә. Надия сөйләгәндә барысы да җайлы гына булыр кебек тоелды. Юк, булай булырга тиеш түгел. Аның баш очында да якты кояш чыкмый калмас. Үз-үзенә өметсезлеккә бирелмә Гөлсәхрә дип пышылдады. Суга бата башлаган кешенең бәхете булса, диңгез төбендә дә аяк басарлык түмгәк табыла диләр. Икенче көнне дә кунарга калды. Таня төштән соң сеньораның хәлен белергә улы килгәнен әйтте. Ул монда вакытта кием шкафы эченә кереп качып торырга кушкач, Гөлсәхрә әле ярый гәүдәм олы түгел дип сөенде. Сеньорны икенче катка менгермәс өчен Таня идән юарга кереште. Телефоны шалтырады. Гөлсәхрә үз исемен дә ишеткәч, колак салып тыңлый башлады. Аның кая булуы белән кызыксына ахрысы. Таня кием шкафында качып утыра дип җавап биргәч, көләсе килә башлады. Шундый яхшы хәбәр җиткерүеңә рәхмәт, Филия, сеньорны озатуга әйтәм диде. Яхшы эш таптымы икән әллә, Филия, дип Гөлсәхрәнең йөрәге шатлыклы хәбәр ишетәчәгенә өметләнеп дөп-дөп тибәргә кереште. Бүлмәгә сак кына басып Таня керде. Шкаф ишеген аз гына ачып, Филиянең Вәлимә исемле дусты башка эшкә күчә ди. Үз урынына сине тәкъдим иткән. Иртәгә шул йортка барасың һәм балалары синең белән сөйләшү уздырачагын хәбәр итте. Эшкә кабул итү ничегрәк буласың ул? Мин испанча белмимиш, ничек аңлармын? Анысы өчен борчылма. Беребез дә испанча белмибез, эшлибез бит. Эш бирүче янына Гөлсәхрәдән башка тагын Лариса исемле хатын да килде. Аларны сеньораның улы белән кызы каршылады. Педро, Росарио, әнинең исеме сеньора Анна дип үзләре белән таныштырдылар. Гөлсәхрәнең исемен әйтә алмагач, Рая дип эндәштеләр. Үзләрен кызыксындырган сораулар бирә башлауга, Гөлсәхрә авызын ачып сүзен әйткәнче, тизрәк Лариса җавап бирде. Ял көне кирәкми, көн сайын эшләргә дә риза дип ышандыргач, Гөлсәхрә үзен алмаслар дип борчылып кайтты. Икенче көнне Вәлимә эшкә Гөлсәхрәне сайлаганнарын хәбәр итте. Лариса үзен алырлар дип ышанган булса да, Гөлсәхрәгә эш булганына сөенде. 4 ай эшсезлектән изаланасың икән. Миңа 62 яшь шул. Алсалар ярый инде. Кире Украинага кайтып китәргә туры килмәсә дип әйтеп куйгач, Гөлсәхрә аның сүзенә каршы: "Рәсәйдән килгән 74 яшьлек апа белән таныштым паркта. Шундый өлкән яшьтә дә йортыңнан чыгып китеп буламы икәнни?" дип шаккаттым. Бәхетле кеше түгел инде һәр хәлдә. Бәхетсезлектән качып котылып булмасмы дип килгәндер аптырап. Гөлсәхрә белән Лариса гәпләшеп утырганда Рәлия кайтып керде. Энергиясе колагыннан чыга торган бу башкорт хатынына карагач, үзеннән үзе күңел күтәрелә. Кызлар, минем монда 5 елым тулды. Үз илемә кайтам. Пекарня ачарлык, иремә трактор сатып алырлык акчабыз булды дип куанычын уртаклашты. Аның белән тиздән хушлашасын күз алдына китереп, Гөлсәхрәнең йөзенә моңсулык йөгерде. Дустым минем, изге җан иясе икәнеңне беренче күргәчтендә тойдым. Балаларыңны сагынып йөрәгең сызлаганны да сизәм. Байып киткәнеңне көтеп торма. Ноутбук ал да Skype-ка тоташтыр. Улларың белән дә, минем белән дә рәхәтләнеп сөйләшербез, диде Рәлия. Аның сүзеннән соң кесәсендә Танядан бурычка алган 50 евро акчасын исенә төшереп, көлемсерәп куйды. Рәлия аның уйларын укыгандай сумкасыннан 10 евро алып Гөлсәхрәгә сузды. Бу акчага лотерея ал, бәхетеңне сынап кара. Зур акчалар отсаң нишләр идең дип сорады Филия аннан. Гөлсәхрә ике дә уйлап тормыйча, икебезгә дә фатир алырбыз. Аның җавабы башта икесен дә кычкырып көләргә мәҗбүр итте. Аннары Филиянең йөзе җитдиләнеп калды. Башкортстан белән Татарстанда күктән төшкән акчага салына торган йорт хуҗаларының исемлеген Аллаһ бабай үзләре тууга язып куйган. Әмма ул исемлектә без юк шул, диде. Аллаһ безгә кайсы хәерле шунысын биргән. Дөнья җил давылсыз тора алмаган кебек, адәм баласы да уй теләксез яши алмый. Камада үзем гомер иткән фатирымны яңадан ремонтлап чыгасым килә. Шуның өчен эшләп алган акчамның 1 евросын да әрәм итмәс идем. 5 кенә сутый булса да бакчам булсын иде.
Үз җиремдә яшелчә, җиләк җимеш үстерәсем килә. Пенсиягә чыккач, шөгылем шул булыр иде дип хыялланам. Филия Гөлсәхрәнең киләчәккә корган уй-хыялларын тыңлап утырды да, ире нинди кеше булуы белән кызыксынды. Гөлсәхрә әйтеп күрсәткәч, яшь чакта кешене сайлый беләбезмени соң без? Йөзе шибәр булса, күзе уттай янып торса, ыспа итеп киенсә, матур итеп елмайса, безгә шул җитә. Кешелекле, мәрхәмәтле, тугры дус кебек төп сыйфатлар авызыбыз пешкәч кенә исебезгә төшә, диде Филия, аның күңел дөньясын аңлаганын сиздереп. Минем белән дә шулайрак булып чыкты шул дигән сүзенә каршы тормыш тәҗрибәсеннән чыгып җавап кайтарды. Күп очракта ирләрне үз-үзләренә артык ышану, башкалардан өскәрәк чыгарга тырышу кымсызлыгы харап итеп ташлый. Үз кешеңне бәяләп бетермичә, зур эшләргә тотынуның ахыры хәерле булмый. Тормышта ир кеше өчен гаиләсен алыштырудан да зур эш юк. Шуның өчен Амур кебек ирләрне акыллы кешеләр дип санамыйм. Синең шикелле күркәм хатыннан да риза булмагач, диде Филия. Испаниядә шунысы рәхәт, төрле илләрдән җыйналган хатыннар бер-берсенә йөрәк серләрен яшермичә, тартынмыйча сөйли ала. Ә бит җаныңда кайнаганны таныш кешегә сөйләү кыен нигәдер, тел карыша. Туганыңа эшеңне бушатсаң, ярдәм сорап килгән дип уйлавы бар. Сирең гайбәткә әйләнүдән шикләнеп, хезмәттәшең белән дә артыгын бүлешә алмыйсың. Дус дип йөргән дустыңның да тугрылыгына ышанып бетеп булмый. Монда барысы да юлчылар, вакытлыча гына эшләргә килгән кешеләр. Алар белән башкача очрашып булмаячагын аңлаганга күрә, күңелдәгесен селкеп атып сөйлисең дә җиңләеп каласың. Берәүләре тыныч кына тыңлый, үз тормышы белән чагыштырып куя. Шул чак гаилә учагын саклый алмаган кеше бер мин генә түгел икән бит дип уйлап куясың. Кайда нинди ялгышлык ясалдысың дип кабат үткәннәрдә казына башлыйсың. Гомерне артка чигереп, бөтен тормыш юлын күз алдыннан уздырасың. Шул урында телләр ялга туктый. Һәр кем үз дөньясына чума. Гөлсәхрәнең бу фатирдан иртәгәдән китәсен белгәнгә күрә, бүлмәдәшләрнең бишесе дә авылдагыча кич утырдылар. Филиянең күңелендәге сүзләрен Гөлсәхрәгә әйтеп бетерәсе килә. Бәхет ул бар кешегә дә бер вакытта килми инде. Кайберәүләр бала чагында бик бәхетле була. Үзең дә бит әнә, яшел яр тауында калган бала чагыңны ничек матур итеп тасвирлап сөйлисең. Җәүһәр, Әхсән, Вәлия исемле дусларың турында сагынып искә аласың. Мәхәббәт хисе белән янып кияүгә чыккансың. Шибәр ирең кочагында үткәргән бәхетле, татлы елларны исеңә төшерәле. Алар да синеке. Синең хатаң шунда. Иреңне мәңгелеккә үзеңнеке генә итәргә тәҗрибәң җитмәгән. Бер артлы ике ир бала тудыргансың да, мәхәббәтеңнең күп өлеше улларыңа күчкән, иреңне оныткансың кебек. Амур кебек Хинд артистларын сагалап кына йөрүче хатыннар беләсеңме күпме? Синең яңадан икенче ялгышың мәхәббәтне бәхет дип санавың. Мәхәббәт ул бары тик илаһи хис. Хисне беләсең, ул килә дә китә дә, ул тотрыклы була алмый. Чөнки дөньяның көне күп, күңел халәте градусник кебек үзгәреп торучан. Аны бер төрле температурада гына саклап булмый. Шуның өчен чын мәхәббәтләр дә күп очракта бәхетле тәмамланмый. Ул хис шәм кебек тиз янып бетә. Шулай дустым, бәхет белән мәхәббәт озын гомерле булсын өчен иргә дә, хатынга да илаһи көч белән нык сабырлык кирәк. Гаиләне саклау да, ватанны саклау белән бер дип чагыштырам. Ил шигеннән дошманнарны кертмәгән кебек, йорт ишегеннән дә теләсә кемне кертергә ярамый. Дуслар да күп кирәкми, аларның барысының да көен җайлап булмый. Дошманыңа әйләнүе бар. Дөрес сүзләр сөйлисең, Филия, дип әйтеп куйды Рәлия. Чөнки тормыш олы һәм вак сынаулардан тора. Ир белән хатынның шуларны җиңәргә көче, акылы, сабырлыгы җитсә, бер-берсенең ялгышларын гафу итәргә өйрәнсәләр генә гаилә яши. Бәхетле хатын булып, яраткан ирең белән гомер буе янәшә атлыйсың килсә, төрле зурлыктагы сынауларны узарга кирәк. Филиянең тәэсирле итеп сөйләгән сүзләреннән соң Гөлсәхрәгә кисәк авыр булып китте. Җаны сыкрап алды. Гаилә темасына кандидатлык диссертациясе язган кебек сөйлисең. Кайда эшләдең син дип сорамыйча түзмәде. ЗАГС бүлегендә эшләп килгәнен әйткәч, Гөлсәхрә аңа үзе җавап таба алмаган сорауны бирде.
Аның ялгышлыгы нәрсәдә? Ни өчен әле син ике улыңны җитәкләп барып, Флориданың ишеген тибеп ачып, иреңне җилтерәтеп алып кайтмадың? Күрсен иде бар халык. Аның каравы ирең башка ул якка әйләнеп тә карамас иде. Үз кулың белән иреңне чит хатын кочагына озатып калгансың. Сәгыйдә әйтүгә торып чабасы иде ирең артыннан. Безнең башкортларда ир бирмәк, жан бирмәк дигән әйтем бар. Филиянең бу җавабы аның өчен яңалык түгел. Бу киңәшне бирүчеләр булды. Фина табыйсы да, Вәлия белән Җәүһәр дә. Тәкъдиремә шулай язылгандыр инде. 30 яшендә ир артыннан чабып йөрисе дип кайдан белсен соң ул? Хәзерге акылы ул чакта булса, бәлки шулай эшләр иде. Гөлсәхрә бу темага башкача сүз озайтмады. Филияне генә тыңлады. Кайсыбызның тормышы гел шомагына бара. Минем иремдә гел аркамнан гына сыйпап торамысың? Кайгыны да, сагышны да кайнар төер итеп эшкә йотып, рәнҗеткәнен күрмәмешкә салышып яшисең. Ир ышыгында яшисең килсә, барысына да түзәсең. Чөнки ул синең үз ирең, балаларыңның әтисе дип уйлыйсың. Гөлсәхрә белән Филия уртасына Фина да килеп утырды. Ул учы белән йөзен сыпырып алды да, кайгыны ничек тә эшкә йотарга, авыздагы канны төкермичә чыдарга була. Синең эшеңдәге уңышларың өчен ирең аз гына да куанмый икән, бу очракта нишләргә кушасың? Филиянең аңа да җавабы әзер иде. Димәк, йорттагы бар хезмәтне син генә башкарасың, иреңне шуңа күнектергәнсең. Ялкаулыкка чыгаргансың син аны. Сыклана, шатлана белмәү, бу бит инде ир кешенең үлә баруы дигән сүз. Аның җавабыннан Фина уйчанланып калды. Күз карашын бер ноктага төбәде. Гөлсәхрә дә күзен томалаган яшен чыгармас өчен тирән итеп сулыш алды. Тик күпме генә тырышса да, әрсез яшьләре аны тыңламады. Эштән кайнарланып утырудан алсуланган битләре буйлап тәгәрәшә башлады. Фина белән мизгел эчендә карашлары очрашу гына кирәк булган диярсең. Икесе дә учлары белән йөзләрен каплап елап җибәрде. Сагыш сазлыгына кереп батудан куркырга кирәк кызлар. Монысы бик тә куркыныч. Әгәр батсаң, бетәсең. Синең гарип күңелең һәр авырлык алдында баш иеп, шүгәргә генә торачак, диде Филия, аналарча кайгыртучан һәм йомшак итеп. Гөлсәхрә дә, мин дә көчсез хатыннар түгел, тик йөрәк таш түгел шул, кай вакыт артык йомшап китә дип Фина яшен сөртте. Мендәренә аркасын терәп утырган Рәлия дә сүзгә кушылды. Кеше еларга тиеш, еламаса аның җаны үлә. Кайгы сагыш татып карамаган кеше яшәү ләззәтенең чын тәмен белә алмый. Кеше гомере тоташ бәхеттән генә тормый. Испаниягә килеп эшләүбез дә үзе олы сынау. Рухы зәгыйф кеше монда чыдый алмый. Ихтыяр кешең нык булса гына түзәсең. Аның фикере белән барысы да килеште. Тик бүген Филиянең күңел ишеге ачылган кич булды. Кешеләр арасындагы тигезлек турында күпме генә сөйләшсәк тә, укымышлы кыз белән надан егет тиң була алмый. Белемле егет укымаган кызга өйләнсә, аерма әллә ни сизелми. Чөнки хатын-кыз үзенең сизгерлеге белән иренә ярарга тырышып, аның үзеннән өстен икәнен аңлап яши. Балаларында әтиләре шикелле белемле булуларын тели. Надан егет укымышлы кызга өйләнсә, һәр чак хатыннан үч алу белән мәшгуль була. Үзен язмыш тарафыннан кимсетелгән дип саный торган кеше һәр сүзгә шикләнеп карый. Һәр кыек сүзне үзенә кабул итеп, хатынының кәефен төшерергә сәбәп эзләп кенә тора. 55 яшын түгәрәкләп килүче, зур тормыш тәҗрибәсе туплаган Филиянең сүзләре хак. Аның белән бәхәсләшер урын юк. Һәр фикерен алтын хәрефләр белән күңел түренә язып куярлык. Гөлсәхрә өчен ул бүген бөтенләй башка яктан ачылды. Надия аның турында бик әйбәт кеше ул дип, аны белгәнгә күрә әйткәндә инде. Үзеңне бәхетле итеп тояр өчен 1000 төрле сәбәп бар, кызлар. Үз аягым белән җиргә басып йөрим. Күзем күрә, колагым ишетә. Иркен итеп туйганчы саф һава сулыйм. Сез беләсезме, шушы мизгелдә генә күпме кешеләр операция өстәлендә ята. Хастаханә палатасында күпме авыру шушы саф һаваны суларга ышанычын югалтмый, яшәү өчен көрәшә. Безне яратучы балаларыбыз бар. Көн сайын телефон аша аларга яратам дигән сүзне әйткәндә, күңелне төшерә торган барлык сәбәпләр эреп юкка чыга.
Минем дә 5 ынығым бар, бик тә сагынам аларны дип әйтеп куйды Лариса. Татарчаны бик яхшы аңлап бетермәсә дә, яратам дигән сүзне белгәнен әйтте. Кешенең һәр вакыт яхшыга омтылуы барыбызга да хас табигый халәт. Яхшырак эшкә урнашып, тормышыбызны тагын да яхшырак итү максаты белән туган җиребезне, газизләребезне, гаиләбезне калдырып китәргә мәҗбүр булдык. Яңа җиргә ияләшеп, үз булып китү өчен һәммәбезгә дә берникадәр вакыт кирәк инде. Күңелнең бу кытылгысыз халәте, диде Филия. Ияләшү өчен күпме вакыт кирәк булыр икән дип сорады Гөлсәхрә. 1 ел җитә дип саныйлар. Тик адаптация чорының вакыт озынлыгы кешенең үзеннән дә тора. Кем ничек кичерә? Беркем дә җиңел генә ияләшеп китә алмыйдыр. Килгәнеңне көтеп торучы юк иш. Бер юлы күпме авырлыкны җиңәргә кирәк. Эш урыны, яшәү өчен бүлмә табарга кирәк. Әле ул нинди урын була? Ияләшә аласыңмы? Яңа тормыш ритмына күнегеп киткәнче, йөрәк аша күпме кайнар кан саркый, диде Рәлия. Бу сынауларны Гөлсәхрә бик сирәк кеше генә җиңел уза. Чит илдә, чит кешеләр арасында үзен ялгыз тыю күпләргә хас күренеш. Безне монда менә шушы бер-беребез белән аралашып яшәү генә коткара. Мәскәү күз яшьләренә ышанмый дигәндәй, монда да шул хәл. Испан хуҗаң өчен йөзең елмаюдан балкып торса, карт ата-анасының тамагын тук, өс башын чиста тотсаң, шул җитә. Чөнки ул сиңа шушы хезмәтләрең өчен акча түли. Күзеңнән борчак кадәр яшең агып торса да, ул аны күрми. Синең эчке халәтең аны кызыксындырмый. Шулай, дөрес сөйлисең, апай, диде Рәлия, Филиянең сүзен хуплап. Монда күңелне бушатуы җиңел, тыңлаучы гына булсын. Тормыш шул бу. Фикерләрең үзгәргәнне кайвакыт үзең дә сизми каласың. Тормыш кыйммәтләре турында уйланырга вакыт күп. Иртәгә дә көн бар, кызлар. Ятыйк бүген. Бүлмәдәшләр бер-берсенә тәмле йокы теләштеләр. Җан сыкрауы тән авыртуына караганда да яманрак. Тән авыртканны дәвалап була, ә җанны теләсә кем дәвалый алмый. Аның үз докторы бар. Ә Гөлсәхрәнең докторы бары тик үзе генә. Ул моның шулай икәнен көннән-көн ныграк аңлый бара. Испаниягә дә ул үзенә генә ышанып килде. Тик эш табалмыйча изаланып йөрермен дип кенә уйлый алмаган иде. Гөлсәхрә тәрәзәгә күз ташлады. Урамда караңгы төн хуҗа. Караңгылыктан тизрәк качасы килеп, юрганын битенә япты. Бер нәрсә дә уйламыйча, үз-үзеңне генә кычаклап, иркә хатын булып йоклап кит идең. Юк шул, уйлары оннан көчлерәк, җанын учлап кысып алган кебек. Ул алардан бер ничек тә качып котыла алмый. Испаниягә килгәненә бүген 110 көн. Аның күңеле хәзер йокларга ятам һәм бөтен тәнемә көч туплап иртән елмаеп уянам дигән кагыйдәгә буйсынмый инде. Иртән торганда да, кич ятканда да башында бер генә уй: кайдан эш табарга? Нинди генә хезмәт башкарырга кушсалар да риза булыр иде. Бары тик кредитларын түләп барырлык акча гына түләсеннәр. Шушы билгесезлек аның җанын, рухын кимерә. Мин монда дөрес килдемме? Сеньора Анна һәм аның балалары белән уртак тел табып эшләп китә алырмынмы? Шушы сорауларга җавап эзли, үз күңеле белән сөйләшә, йөрәге шашынып бәргәләнә. Кайда гына барса да, йокларга ятса да, күз алдыннан 2 улының гынахсыз күз карашы белән банкка түлисе бурычлары китми. Һәм җанын: ни өчен язмыш мине монда китереп ыргытты соң? Тормышымның кайсы җирендә ялгыштым? Амур белән аерылып дөрес эшләдемме? Әллә ялгышларым шуннан башландымы? Филиянең кайсыбызның ире арак эчми, кайсыбызныкы сөеп кенә тора? Флоридага өйләнәм дип әйткәч, ник туктатмадың дигән сүзләрен исенә төшереп, тормышын кабат яңадан күңел иләге аша уздырырга кереште. Гөлсәхрә елап җибәрүдән, кызларны татлы йокыларыннан уятудан куркып, башын юрганы астына яшереп мендәргә капланды. Тормышына акыл белән бәя бирергә тырышты. Яшь чактагы беренче мәхәббәт дигән сүзнең мәгънәсенә яши төшенәсең ахрысы. Күп очракта ул беренче хис йөрмәсеннән баш әйләнү генә булып чыга. Әхсәннең үзенә булган мәхәббәтен балалык хисе дип кабул иткән иде. Ә шуны соңрак, бераз акыл утырткач, үзе кеше таный башлагач килә диләр.
Укытучылары Зөфәр абыйның яшьлек белән акыл бергә тумый, тормышта күп ялгышлар хисләргә алданып, акылны югалтудан ясала дигән сүзе күңеленә язылган булса да, ялгышсыз яши алмады. Тик бу дөньяда язылмаган бер аяусыз канун бар. Мәхәббәт кешенең үзеннән рөхсәт сорап килмәгән кебек, китәргә дә рөхсәт сорамый. Кеше ихтыярыннан көчле булган бу хисне без язмыш дибез. Өлкәннәрнең еш кына язмышыңа язылган булса, качып кытыла алмыйсың дигәннәре дә шушы буладыр. Амурны ул матурлыгына гашыйк булып, 18 яшьлек кыз мәхәббәте белән сокланып яратты. Гөлсәхрә ул чакта мәхәббәт мәңгелек дип уйлады. Сәхрә гөлем дип кенә йөрткән Амур белән гомер буе бәхетле гомер итәрбез дип ышанып яшәде. Аерылышу турында ул уена да китерә алмады. Ни өчен аерылыштылар соң алайса? Йөрәге кагып-кагып авыртып куйды. Шул чак: "Син кимсең? Бер кем түгел бит син, авыл хатыны." Амурның аны кимсетеп, сарказм белән тупас итеп кычкырган тавышы яңгырады. Шушы тавыш кайтаваз булып кайта-кайта тәнен ишетеп алды, сискәнеп куйды. Күз алдына яратып кияүгә чыккан Амурны китерергә тырышты. Күпме генә тырышып караса да, нишләптер гел исерек вакыты килде дә басты каршына. Гөлсәхрә: "Кит каршымнан, син минем изге хисләремне таптап изеп киттең. Сиңа карата бәгырем каткан. Ике улым гына исән сау булсын" дип пышылдады. Гөлсәхрә өчен чит илгә китү кытылгысыз иде. Ул аңлый, гомер узган сайын күңел тула, хисләр уяна, тормышка караш киңәя, тәэсирләр арта, төрле төсләрдәге мәхәббәт белән байый бара. Әгәр ул Кама шәһәрендә генә яшәвен дәвам иткән булса, аның башына мондый уйлар кирип йөдәтмәс тә иде. Аңа туган җиреннән, туган теленең кадерен белү өчен аерылып туру кирәк булган икән. Кешенең кадере аны югалткач, туган якның кадере аннан ераклашкач беленә дигәннәре бик дөрес. Ул сүзне Гөлсәхрә кебек туган йортыннан аерылып китеп, сагынып саргаеп яткан кеше әйткәндер. Ялкаулык фәкыйрьлекнең башы ул дия иде әтисе. Эш сөймәгән кешенең бай булганын күргәнем юк әле. Эш акча ул, чөнки эшең юк икән, кесәңдә акчаң да булмый. Газиз җир илгәнгә генә бирермен дигән. Әтисенең бу акыллы сүзләре йөрәк түрендә язылып калды. Гөлсәхрә 18 яшеннән үз-үзен тәэмин итә, тормыш итәр өчен акча эшли. Тик күпме генә эшләсә дә, нигәдер байып кына китә алганы юк. Камада эшәр эштә эшләп карады, әмма ул акчалар аның ихтыяҗын тәэмин итеп барырга да җитмәде. Ни өчен? Кредитның банкларда кала торган процентлары кирәгеннән артык күпме, әллә аңа хезмәт хакы бик аз түләндеме? Кеше эшләп кенә байып китә алмый. Урысларда везение дигән сүз бар. Кешегә уңыш һәм бәхет елмаюы кирәк.